Туган авыл, Габдулла Тукай. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм, шуңар күрә сөям, җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган, шунда әвәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Рәсүлемез Мөхәммәдне, ничек михнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп, кара җирне сука белән йыртып-йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп-күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.